Her vaxtdagıca büyük tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Siz adlanın eng populyar jırların, həm jırçıların birləşdirib duruşu Muzыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын qarıysız. Bu çıkarılış büyük jingu gününə bağışlanır. İlimizə jingu alıb gelən geroylarımız bilən biz gururlanamız. Jırçılarımızın ailəsində geroylar barmı? Onlar turunda nindi istəliklər qalğan? 9 mayını kim, qayda, həm neçə gütkərə? Bu sorularga cavab aldığı minutlarda. Muzыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын Айгөл һәм Эльмир Зиянгировлар ачып җибәрә. Айгөлнең бабасы Зәйнуллага сугыштан соңгы авыр заманнарны кичерергә туры килгән. Ятимлекне, авыр хезмәтне үз җилкәсендә татыган ул. Ул милләте буенча казах, Татарстанда мәхәббәтен табып, гаилә кырып җибәргән. Гадәттә парадны телевизордан карый идек ди Зиянгировлар. Бу ел әлеге парадны бу гаилә якыннан күзәтергә җыена. Аккаш канатыдай uşağатым, ак каурыдай хисләргә тулып. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Түзә алмый хисләрем ташуга, мәхәббәт ташкындай сибелә. Ике ялкын бергә дөрләп янып, ике йөрәк бергә җилкенә. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Күкләремдә Парлы кышлар маңа, җаным тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, җырлап аккан ишелә җыңа. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, Гомрең буена яраткына. Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын Филүс Каһиров дәвам итә. Каһировның бабасы Мөхәммәдияр сугышта була.
Анда ул пленга әләгә. Җиңү килгәч туган ягына кайта. Һәм хатыны белән 9 бала үстерәләр. Филүс 9 майны сәхнәдә чыгыш ясап үткәрәм диде. Җиңү парадында ул нәкъ менә сәхнәдә җырлап күзәтәчәк. Уңышлар! Biz başarıda haydi kız. Canım mаңнар тулы, әйтер сүзім қалды. Bir мәл барысы, юғалды, Қайларда, бүгін сен қайларда. Қайдан іздем сені, құяшта айларда. Киек базы юллары, Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын алга таба Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар дәвам итә. Зөлфирәнең дәү әнисенең абыйсы Хафизов Миннегали сугышта хәбәрсез югалган. Җырчылар ел сайын үлемсез полкта бабаларының сурәтләрен катнаштыра киләләр. Алмаз да Зөлфирә дә хәрби техникаларга битараф булмавын әйттеләр. Ә бер елны алар Казандагы зур җиңү парадын төп трибунадан карау бәхетенә ирешкәннәр. Әби бабаларыбыз кичергән авырлыкларның, кылган батырлыкларының кадерен белсәк иде ди җырлы гаилә. Без дә бу теләкләргә кушылабыз. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре-эре карлар ява, уйнап-уйнап.
Көз камаша ақлықлардан, сафлықлардан, саф хавасын булмай, тойып кеште сулап, яндырмашы Раббым сағыш отларында. Dünya матур бары, парлап атлағанда. Янәшәдә қаршақ, болсын ақлық сафлық, кетірсінлер туар, көннәр бары шатылық. Барам әлі урам бойлап, хискә шумып, мұндай матурлықтан болмай, хиштә туйып. Бәхет бит ул қаршақ, біздің янәшәдә, яши білу нишік, рәхәт шуны тойып. Яндырмашы Раббым сағыш утларында, дүния матур бары, парлап атлағанда. Янәшәдә қаршақ, болсын ақлық сафлық, кетірсінлер туар, көннәр бары шатылық. Атлыйг әлі урамнарны парлап, қадірін біліп булган шақта янда парлар. Артыбыздан қаршақ, қалсын парлы эзләр, ташып тұрсын күңелләрдән матур сүзләр. Яндырмашы Раббым сағыш утларында, дүния матур бары, парлап атлағанда. Янәшәдә қаршақ, болсын ақлық сафлық, кетірсінлер туар, көннәр бары шатылық. Янәшәдә қаршақ, болсын ақлық сафлық, кетірсінлер туар, көннәр бары шатылық. Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын җырчы Анастасия Макарова дәвам итә. Ул 9 майны һәр вакыт сәхнәдә үткәрә икән. Быел да Казанның 2 зур мәйданында чыгыш ясарга җыена җырчы. Анастасияның бабасының әтисе Степан сугышта катнашкан, ләкин аның турында мәгълүматлар бик аз сакланган. Şiirlərinin tatlı izləri, Tek yürekə kirək jırlarım, keng edilen orman kırlarım. Bulsun gına Tatarstan.
Әмінә Данир Сабировның әнисінің бабасы шулай ук сугышта катнашкан. Тик ул аннан аяксыз булып кайта. Җиңү көнен горурлык белән каршы алучы җырчыбыз бүген шулай ук хит-парадта. Ул популярлар арасында 6-нчы. Рәхмәтебезне белдерәбез. ТМТ каналы ашада белделәр, ишеттеләр. Илнат Фәрхуллин язган җыр бүген җырлады. Талларым, елап, кала. Ак күлмәге хәтеремдә, сулышымда исләрем. Кичен ятып ирдән торсам, телемдәге ис бергәләп. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Зәңгәр тимәк төшеп калган кызыл пута биллегедә, миңа мәңге онтылмаслык эз калдырдың күңелдә. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз бергәләп. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Якын дусларымның берсе Роберт Халилов. Видео операторым да әйтер исемен белмим, гафу. Ак күлмәге хәтеремдә, сулышымда исләрем. Кичен ятып ирдән торсам, телемдәге исеме. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә. Зал кушылыр микән? Сиңа барган юлларда, яратуым зинһар ялгыз, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Музыкаль Каймак хит-парадының беренче бишлеген башлап җибәрүче Ринат Рахматуллин да җиңү парадын бик яратып карыйм диде. 9 майда гастрольләрдә булган вакытларында җиңү парадын телевизордан күзәтә торган булган. Әлеге җырчы шын патриотлар исемлегендә һәм хит-парадта 5-нче. Барам сине күзли, ұшырар мекен бүгін дейіп күзләр сине үзли. Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам. Бұ дүнияда мен бары тек сине бит яратам. Ұлларыма шәшек тұтып синің янға келген едім. Күзләріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менім өмітләрім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмем ничек соң түзілді. Ұлларыма шәшек тұтып синің янға келген едім. Күзләріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менім өмітләрім кинәт кенә тик үзілді. Қиын болды миңа шунда білмем ничек соң түзілді.
күрдем сине башка белән җитәкләшеп барганыңны, аңа карап шын күңелеңнән шатланып елмайганыңны. Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды. Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Кабат барам өмет хаманда эзелми, моң суланган күзләр генә кабат сине эзли. Бар туктады яңгыр яумый, мин хаман барам. Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДының 4-нче позициясе Илнатныкы. Илнат Фәрхуллинның бабасы Арыслан Гали сугышта катнашкан. Анда ул 3 тапкыр яраланган. Туган якларына кайткач, бик озак еллар дәвамында колхозда эшләгән. Тормыш иптәше белән 12 бала тәрбияләп үстергәннәр. Документлары, киемнәре әле дә саклана икән. Бабасы турында Илнат яратып, ул чын сугышчы, чын ветеран иде ди. Taşı canlı aşay, resimini yası başlayın. Arayırak vakit tutmi, ersiz yürek niktir tüzmi. Ak sirеннәрне күрдем, сирен мәхәббәт кәтердем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ак сиреннәрне күрдем, сирен мәхәббәт кәтердем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Çıkmayı izge oylar, Bakşadagı ak sirеннәр, Безнең турында сөйлиләр. Ak сиреннәрне күрдем, сирен мәхәббәт кәтердем. Сирен чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем.
Сиңа тәкәйяләр үрдем Ак сиреньнәрне күрдем Сине мәхәббәт кәтердем Сирень чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Сирень чәчкәләре аша Сиңа тәкәйяләр үрдем Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай 1945 елның 30 апрелендә мөһим вакыйга була. Берлинда Рейхстаг түбәсенә җиңү байрагы эленә. Һәм бу эшне татар солдаты Гази Захитов башкарып чыга. Иркә дә бу батырлык белән горурлана. Иң мөһиме, көннәребез аяз, дөньяларыбыз тыныч булсын дигән теләктә кала. Әлбәттә, без дә чын күңелдән бу теләкләргә кушылабыз. Bir yağımda kıya, bir yağımda upkın, yürekке qadalgan, aşıp ötken okuna. Ardı yürek, ardı minен ardı, yutup zar okuna, jayıp var okuna. Min siңа kirekmin bugün, sen miңа kirek. Яңадан яшәргә ирәт, яңадан ирәт. Җиллетмим, көтмим ярдәмнәр ят тарафлардан. Бирмим йөрәкне салып таптарга. Җил килеп бәрә, чайкалмыйм, чайкалмыйм. Сүз килеп бәрә, акланмыйм, акланмыйм. Җанга авыр көннәремне хәтердән җыям. Кисәкләп җыям йөрәкне, кисәкләп җыям. Кисәкләп җыйдым шатлыкларны да, бәхетләрне дә. Җыйдым кисәкләп, сукмаклардан зур юлларга чыгар көч кирәк. Алып барды мине йөрәк, барды җитәкләп. Мин сиңа кирәкмен бugün, син миңа кирәк. Яңадан яшәргә ирәт, яңадан ирәт. Җиллетмим, көтмим ярдәмнәр ят тарафлардан. Бирмим йөрәкне салып таптарга.
Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын алга таба киләсе җырчыбыз Шахзат Разметов дәвам итә. Җиңү көне аның тормышында зур урынны алып тора икән. Туган көнен, яңа ел бәйрәмнәрен көткән кебек 9 майны да шулай ук каршы алам ди ул. Шахзат 9 май белән. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdun Sin mine Gayiplenme Anlamadım Mini sine Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Tatlıyken vazaplarım Söyünen Yürekkeyim hazır dili Söyünen Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Бәхеттер ул яратып яшәм Шатланып һәр көнгә Хыялымда өнемдә дә син генә Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Siniken Yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken Бу атнаның җиңүчесен игълан итәр алдыннан ХИТ-ПАРАДтагы барлык катнашучыларны искә төшереп чыгыйк. Акбалатлы хисләрем талпына Тисиңа йөрәгем ашкына Бәхетле яллар без гашык җаннар Гомерең буена яраткына Киек базы юллары Югары Исемін кабатлап Саныймын йолдызларынан Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык
Китерсеннәр туар Гөннәр бары шатлык Татарстан Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем, күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем, ләкин минем өмәтләрем кинәт кенә тик өзелде, кыен булды миңа шунда белмим ничек соң түзелде. Ак сиреньнәрне күрдем, сирен мәхәббәт кәтердем, сирен чәчкәләре аша, сиңа тәкәйяләр үрдем. Бер ягымда кыя, бер ягымда упкын, йөрәккә кадалган, ашып үткән укына. Яратуыңны белмәдем, миңа дигән ярым син икән. Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДының абсолют лидеры Гүзәл Әхмәтова. Сугышка барырга дип киткәч, аны тылга алалар. Сәбәбе сәламәт булмау дип бабасы турында сөйләп китте Гүзәл. Ачлык еллары сәламәтлеккә зыян сала. Шуңа күрә аның бабасын фронтка җибәрмиләр. Җырчы ел сайын җиңү парадын телевизордан карарга ияләшкән. Яки ул көнне ул сәхнәдә җырлый икән. Шыпшық күзі ғади үзі кішкене зәңгер шашыға алып келдің бүлі кетіп қададың менің шашыға сыйпап сүйдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерігіме сен өзің келіп кірдің сыйпап сүйдің шашыларымнан қыр шашығалары бердің шашқаңы білән ерігіме сен өзің келіп кірдің Мәхәббәткә әверелде кішкене зәңгәр шашыға шу көннән соң гомерлеккә бәйләнде шашылар шашыға сыйпап сүйдің шашыларымнан қыр шашыгалары бердің шашқаңы білән ерігіме сен өзің келіп кірдің сыйпап сүйдің шашыларымнан қыр шашыгалары бердің шашқаңы білән ерігіме сен өзің келіп кірдің Кім ярата гүл шашакны Мин сүйем шыпшық күзін Көрер күзге ғадиеме Көріп туялам имузен Сыйпап сүйдің шашыларымнан Қыр шашыгалары бердің Шашқаңы білән ерігіме Сен өзің келіп кірдің Сыйпап сүйдің шашыларымнан Қыр шашыгалары бердің Шашқаңы білән ерігіме Сен өзің келіп
Дуслар, менә шулай біз бүгін җырчыларның җиңү бәйрәмен ничек үткәргәннәрен белдек. Тормышларыбыз имин, көннәребез яхты, күңелләребез һәрчак шат булсын. Бу атнага дип әзерләнгән яңалыкларым шуның белән тәмам. Сез 7 көннең иң популяр җырларын һәм җырчыларын туплап торучы Музыкаль Каймак ХИТ-ПАРАДын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Илнат Фәрхуллин идем. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бәйрәм белән.